Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Ramazan ayı gıybetlerimizni kıymeti tugul şulay bir arttırу ayı bolup biz аны tanıybız, bilebіз. Ramazan ayının tıp gıybeti ol elbette oraza. Şul ук вакытта oraza tutu başka gıybetlerden de tırışlık bilen kararga kirek икәнен күрсәтә. Şul gıybetlerinin birisi Kur'an oku. Kur'an turunda bugün Allah birsa bizning sözümüz var. Muhterem kardeşler, biz bilebіз ki Kur'an Ramazan ayında ingen kitap. Şulay bit. Allah Teala әйтә дә шуңа күрә дә инна анзалнаху фи лейлатил qadr. Biz аны, ягъни Kur'anны Кадир кичендә иңдердек ди. Кадир киче Ramazan ayında. Ничек инген дигән сүз, шулай бит Аллаһ Тәгаләдән Лаухул Мафхузга инген вакыты. Biz беләбез, Kur'an китап буларак Аллаһ Тәгаләдән башта ингән Лаухул Мафхуз. Бу инде хранимый скрижаль, русча тәрҗемә ителә шулай бит. Аннан инде Җабраил фәрештә элешләп алып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә аны җиткезә. Шуңа күрә Рамазан ayında Коръәнгә аерым тагын бер игътибар бирелә. Мәсәлән, шундый бер хикмәт бар. Әгәр дә имам Коръән хафиз булса, ул Рамазанда тәравихта Коръәнне хатим кылырга тиеш. Әгәр ул моны эшләмәсә, гынах була дип әйтеп булмый, әмма ямсыз була. Ягъни бу аның ягыннан әдәпсезлек булып санала. Коръәнне яттан белә торып, хатимне белә торып, тәравихта намазда моны хатим кылмау. Әгәр дә инде намазда хатим кылынмаса Коръән, һич югында Рамазан ayında башка көннәрдә ул хатим кылынырга тиеш. Шуңа күрә күп кенә мөселман кешеләре көненә берәр җүз укып барып, Рамазан буена Коръәнне хатим кылалар, чыгалар. Ул күп вакыт алмый. Әгәр дә инде укысаң, нормаль рәвештә дип әйтик, ярты сәгать вакытта бер җүзне укып чыгарга була. Тизрәк укысаң, тагын да тизрәк була инде, әмма аңлашылмаслык тиз укырга шулай ук кирәк түгел. Ярты сәгать вакыт ул безнең абид вакытының яртысы. 1 сәгать бирелгән. Ә безнең абид ашыйсы юк. Шулай бит. Абид ашыйсы юк, шуңа күрә дә абидта 200 укырга була. Абид вакытында ашыйсы урынга. Һәм шулай итеп, әгәр дә уйлап карасак, Рамазан ayына 2 тапкыр Коръәнне хатим кыла алабыз. Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтте эшебезне, шулай бит. Чәйшәсе юк, абидка барасы юк. Рәхәт Коръәнне алып укып алдың, менә сиңа рухи ризык. Шулай эшләргә була. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан ayының шулай ук фитрдан, фидиядән, я булмаса башка шундый закатлардан кала тагын әле зур гыйбадәте ул Коръән уку. Ул Коръән уку. Әлхәмдүлилләh, менә безнең монда күп кенә егетләр гарәпчә Коръән укый белмәүчеләр быел Коръән укырга өйрәнделәр. Оят дип, инде укырга кирәк дип шулай бит өйрәнделәр һәм Аллаһка шөкер укыйлар, тырышалар. Чөнки намаз укырга өйрәнеп, кайбер мөселман кешеләр туктыйлар һәм Коръән укырга өйрәнмиләр. Гарәп хәрефләре белән Коръәнне уку, ул мөхтәрәм кардәшләр, ул бит элементар рәвештә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү, аралашу. Бу аның китабы, аның иске китабы шулай бит. Аның әйткән сүзләре дөньяда нинди генә сүзләр булса да, аның иң хәерлесе, иң изгесе, иң зурысы кала бар Коръән булып. Һәм җир йөзендә иң дөрес китап та шулай бит. Ул Коръән. Әгәр дә без аны фәнни яктан карасак, дини яктан да. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнгә Рамазан ayında аеруча зур игътибар бирергә кирәк. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә игътибар итик әле. Абдуллаһ ибн Мәсгудтан килгән хәдистә ул әйтә: Берсегә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Коръән ул шәфәгатьче ди, яклаучы. Ул шундый яклаучы, аның яклавы һәр вакыт кабул була ди. Ягъни әгәр дә Коръән берәрсен яклап чыкса, аның яклавы шундук кабул була.
аңа истәмә рәвештә бер нәрсә дә кирәк түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, безнең бу дөньядагы бөтен эшләребез дип әйтик, ул менә шушы шаһитлар һәм яклаучылар белән эшләнә. Мәсәлән, мин берәр сүз әйттем, миңа әйтәләр: "Кая синең дәлилең?" Мин әйтәм: "Менә минем шаһит бар. Свидетель." Я булмаса, мин берәр нәрсә эшләмәсәм, шулай бит инде. Алиби. Кая синең алиби? Мәтәм, менә минем свидетель бар. Я булмаса, берәр кеше алдында минем дәрәҗәмне күтәрергә кирәк булса, бара аның яхшы танышы әйтә: "Бу кеше әйбәт" ди. Шәфәгать кыла, яклый. Аллаһы Тәгалә каршында да безне яклап чыга торган әйберләр бар. Моңа керә кешеләр дә, пәйгамбәрләр дә, шулай бит, әүлияләр дә моңа керә, шаһитләр дә моңа керә. Моңа керә хәтта безнең киемнәребез дә, намаз укыган урыннарыбыз да, һәм моңа керә әлбәттә Коръән дә. Коръән дә телгә килеп сөйләшәчәк кыямәт көнендә. Һәм ул яклаучы була, шәфәгатьче була. Әгәр дә кеше Коръән укыса, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Коръән шушы укучы кешеләрнең алдыннан барыр ди. Ягъни аларны ияртеп бара. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә каршына хисапка килгәндә, Аллаһның сүзен күреп, аның артыннан ияргән кешене күрсәк, без нәрсә уйлыйбыз? Без уйлыйбыз, димәк, аның артыннан килүче кеше яхшы дип. Шулай бит? Әгәр дә мәсәлән монда килеп керсә, президент аның артыннан килеп керсә бер кеше, без нәрсә дибез? Бу президентның танышы икән ахырсы дибез. Шулай бит? Ул бит аның артыннан юкка гына йөрми. Яки сакчысы, яки ул премьер-министр, яки башка берәр яхшы танышы. Урамнан теләсә кемне берәр бомбышны тотып, президент артына бастырмайлар бит инде, шулай бит? Коръән килгән вакытта кыямәт көнендә аның артыннан киләчәк шушы Коръәнне укучы кеше дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм дә инде кыямәт көнендә Коръән әйтер: "Бу кеше мине укыды" дияр. Әмма укып гамәл кылмады дияр. Коръәнне уку гына җитми, шулай бит? Әле аның белән тагын гамәл дә кылырга кирәк. Коръәнне уку бер нәрсә. Син бер караганда куанырсың бәлки, мин Коръән укыдым дип. Әмма кыямәт көнендә Коръән килеп әйтсә, ул кеше мине укыды. Әмма минем белән гамәл кылмады дисә, истәмә шаһит кирәк булмаячак бу кеше Коръән сүзенә. Ягъни бүтән беркемдән сорамыйлар. Синең күршеңнән дә сорамыйлар, имамнан да сорамыйлар, беркемдән сорамыйлар. Коръән әйтә икән, бу кеше мине укыды, ләкин минем белән гамәл кылмады дип, бетте. Шуның белән эш ябык. Дело закрыто. Син гамәл кылмаган булып саналасың. Әгәр дә кеше Коръәнне үз алдында тотса ди, үз алдында тотып барса, Коръән ул кешене җәннәткә кертер ди. Әгәр дә ул аны артында булса Коръән ди, бу Коръән аны артыннан куып тамухка кертер ди. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм монда Коръәнне безгә шәфәгатьче һәм яклаучы буларак күрсәтә. Димәк, Коръәнгә якын булган сайын, Коръәнне яраткан, укыган сайын, аның белән гамәл кылган сайын, Коръән безне яклаячак кыямәт көнендә. Ул безгә яклаучы һәм шәфәгатьче булып чыгачак. Икенче бер хадистә әйтелә, Нафих ибн Габдул Харис Мәккәдә хаҗ кылып йөри. Мәккәдә хаҗ кылып йөри. Аны күрә Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу. Һәм әйтә: "И Нафих, син нишләп йөрисең монда?" ди. Мәккәдә ди. "Син бит закат һәм гышр җыярга куелган кеше ди. Синең урынга кем калды ди анда ди, эштә ди." Умар радиллаһу анһу халиф һәм күрә аның бер хезмәтчесе, шулай бит инде. Бер чиновник дип әйтик, хаҗ кылып йөри. Рөхсәт сорамыйча, элек хаҗ кылырга рөхсәт сорыйлар халифтән. Барырга рөхсәтме ди. Болай гына чыгып китеп булмый ишне калдырып. Умар радиллаһу анһу аны күреп гаҗәпләнә.
Кем кушты сиңа монда килергә ди? Үз синең урынга кем калды ди? Абдурахман әйтә, Нафиг әйтә, мин калдырдым Абдурахман ибн Абу Габзаны ди. Үз урыныма ди, калдырдым ди. Омар радияллаху анху әйтә, ул бит кыл ди. Курайшитлардан кылы бит ул, ничәп син аны калдырдың дигәч, Нафиг әйтә радияллаху анху, ул үзләре арасында иң яхшы Коръән укучы кеше ди. Коръәнне иң яхшы белүче кеше ди. Омар радияллаху анху аны соң әйтә, син дөрес эшләгәнсең ди. Аллаһы Тәгалә ди, кешеләрне, күп кенә кешеләрне Коръән белән күтәрә ди. Абдурахман ибн Абу Габза шул Коръән белән күтәрелгән кешеләрнең берсе ди. Мөхтәрәм кардәшләр, җәмгыятьтә әгәр дә кеше дәрәҗә алырга теләсә, ул күтәрелергә мөмкин төрле ысуллар белән. Акча, власть, яла ягып кешегә куштан булып. Шулай күтәрелергә мөмкин дус булып, киңәшче булып. Үзенә авторитет ясый, шулай бит. Әмма мөселман кешесе җәмгыятьтә, мөселман җәмгыятендә күтәрелә Коръән белән. Коръәнне ятлап, Коръәнне укып, аның хөкемнәрен белеп, аның белән гамәл кылып, аның дәрәҗәсе үсә. Мондый кешенең дәрәҗәсе юк икән мөселман җәмгыятендә. Бу җәмгыять дөрес түгел. Бу җәмгыять дөрес түгел. Әгәр җәмгыятьтә, мөселман җәмгыятендә байларны күбрәк ихтирам итәләр икән, Коръән белүче кешегә караганда. Бездә шулай. Шулай, бездә шулай микән дип аптырамагыз, бездә шулай. Әгәр дә берәр властьта булган кешене ихтирам итәләр икән күбрәк Коръән белүче кешегә караганда, димәк бу җәмгыять дөрес түгел. Бу мөселман җәмгыятендә ниндидер кимчелек бар, китек. Шуңа күрә Омар радияллаху анху әйтә, Коръән белән күтәрелә ди кешеләр ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килгәннән соң, элек бер кем булып та саналмаган кешеләр ислам һәм Коръән белән күтәрелделәр. Кыллар өйрәтүче булдылар, галим булдылар. Күп галимнәр кыллар, мөхтәрәм кардәшләр, ни өчен? Алар сахабалар янында булып, аларның кыллары булып, алардан күп гыйлем алдылар һәм азат ителгәч галим булдылар. Абдуллах ибн Мас'удтан шулай килә тагын бер хадис. Ул әйтә: Коръән ди, ул нык җеп ди. Нинди җеп? Сине Аллаһы Тәгалә белән бәйләүче җеп. Аллаһы Тәгалә белән сине тоташтыручы җеп ди. Коръән ул нур ди һәм дәва ди. Яктылык нур. Нур үзе яктылык, үзе яктыртучы һәм дәва булып тора ди. Кемдә кем шушы Коръәнгә таянса, Коръән ул кешене саклар ди. Әгәр дә берәр бәхәсле мәсьәлә туса, Коръәнгә мөрәҗәгать итеп, Коръәнгә таянырга кирәк. Әгәр дә кем Коръән артыннан иярсә ди, Коръән аның коткаручысы булыр ди. Коръәндә шик юк. Коръәннең мөгъҗизаларына шик юк. Коръәнне укыгыз. Чөнки Коръәнне укыган сайын һәрбер хәрефе өчен Аллаһы Тәгалә 10 савап бирә ди. Мин әйтмим, алиф лам мим бер хәреф дип ди. Ләкин алиф аерым хәреф, лам аерым хәреф, мим аерым хәреф һәм һәр барчасына аерым савап бирелә ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнне укыган өчен генә шулай бит савап бирелә. Совет чорында бик күп китаплар укыла иде, ләкин аларның берсе өчен дә савап юк. Телевизорда юк, күп кешедә, булган кешедә анда 2-3 канал, шуңа күрә кеше бик күп китап укыды совет чорында. Килеп керәсең, стена тулы китап. Кем генә юк анда? Әдәби әсәрләр анда, фән һәм башкасы. Ләкин анда укыганда син үзеңә нинди аласың рәхәтлек? Аның
мәгънәсеннән үзеңә рәхәтлек аласың син, ләззәт аласың. Укыган хәреф өчен түгел бит, мәгънәсеннән. Ә Коръәннең мәгънәсен аңламасаң да хәрефе өчен савап аласың. Әмма мәгънәсен аңласаң, тагын үзеңә истәмә савап һәм истәмә ләззәт аласың. Бу мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, Коръәнне укырга һәм Коръән белән гамәл кылырга безгә бер стимул дип әйтергә мөмкин. Шулай ук безгә мәгълүм бер хәдис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әгәр дә кешеләр берәр йортта җыелсалар ди, ва мәҗтәмәга каумун фи бәйтин мин буютилләh, берәр нинди йортта җыелса, берәр нинди җәмәгать, берәр нинди кешеләр ди, китап укысалар ди, ятлүнә китап Аллаһ, Коръән китабы укысалар, ва ятадарасунаху, шушы китапны үзара өйрәтсәләр, укып кына калмыйлар шулай бит, үзара өйрәтәләр. Фима бәйнәһум, аларга иңгер фәрештәләр ди. Алар янына. Аларга иңгер тынычлык ди. Фәрештәләр аларны чолгап алырлар, шушы кешеләрне. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы кешеләрне фәрештәләр алдында мактап искә алыр ди. Менә фәлән кешеләр, кулларым минем, мине искә алып утыралар дип ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кешеләр җыела калса берәр мәҗлескә, менә әле генә җомга намазы алдыннан шалтыратып сорау бирәләр. Аракы эчелә торган мәҗлестә утырырга ярыймы дип. Әлбәттә ярамый, беләбез. Ләкин эш буенча син анда утырырга мәҗбүр булсаң, мен әйтәм, ничек соң ул мәҗбүр булу? Мәҗбүр гарәп теленнән җәбер дип, җәбер сүзеннән алынган. Ягъни кешеләп кешене утырталар, мәҗбүр итәләр. Ничек соң аны кешеләп утырталар анда? Мылтык терәпме? Наручниклар белән бәйләп куялармы бу мәҗлестә? Юк, шулай бит. Ул анда үз ихтыяры белән утыра. Әгәр дә ул аннан чыгып китәм дисә, ул аннан чыгып китә. Аңа әйтмиләр бит. Сез чыга алмыйсыз, анда сакчылар тора, сез монда булырга тиеш ди. Төрмәдә, мәсәлән, син камерада утырасың, төрмәдә, ишеккә шакыйсың да, "Товарищ начальник, өйгә кайтсам ярыймы?" дип сорыйсың. Шулай бит. "Өйгә кайтсам ярыймы? Сиңа нәрсә диләр?" Дурак мәллә бу диләр, шулай. Ничек инде төрмәдән өйгә кайтып булсын инде. Әмма син әйтәсең икән, аракы эчә торган мәҗлестә, "Өйгә кайтсам ярыймы?" дип. Сиңа кем әйтә? Сине беркем тотмый, шулай бит. Шуңа күрә анда мәҗбүр дигән сүз юк. Әмма мәҗлес, Коръән уку мәҗлесе булса, альтернатив мәҗлес булса, әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, монда да мәҗбүрилек юк. Әмма монда үз ихтыяры белән килгән утырган кешегә инде гынах түгел, бу кешегә савап языла. Тынычлык иңгә, фәрештәләр чолгатып ала бу кешене. Ул үзе дә аңламый, шулай бит, нинди рәхмәттә утырганын. Йоклыйсы килсә дә, шулай бит инде, анда күңелсез булса да, әмма анда ни дәрәҗәдә бәрәкәт икәнен ул үзе дә аңламый. Аңлап бетерә алмый. Менә шуңа күрә җыелсалар кешеләр ди. Җыелсыннар, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Коръән укып, аятләрне аңлатырга, гыйлем бирешергә, сүз алышырга, шулай бит, матур фикерләр алышырга. Һәм бу мәҗлеснең савабы күпкә артыграк, күбрәк була ди. Мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китербез. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о Коране. Мы все знаем, что священная книга мусульман — это Коран. Но помимо этих знаний, мы должны Коран еще оживлять. Особенно в месяц Рамазан. Что значит оживлять? Оживлять — это значит читать. Спроси каждого, кто намаз читает, да? Коран. Это какая книга? Ну да, это священная книга. И спроси, сколько раз ты его читаешь за год? 1% мусульман читает или нет? Это, валлаху а'алям, большой вопрос. 1% мусульман за год его читает полностью или нет? Это большой вопрос еще.
Хотя читать его надо хотя бы один раз в год. Хатам делать полностью. Хотя бы. Это минимум. Минимальнее не бывает. А в месяц Рамазан у нас есть такая возможность. Во время намаза. Вот во многих мечетях делают хатам во время таравиха. Есть свободное время у нас. Мы же не обедаем. Поэтому можем взять Коран и почитать Коран. Это занимает меньше времени, чем обед, чтение Корана. Потому что при нормальном чтении, чтение одного джуза Корана, он состоит из 30 частей, занимает полчаса времени. Это не так много. Потому что полчаса даже фильм не идет. Нормальный фильм идет 2 часа. Я знаю, поверьте. Нормальный фильм идет 2 часа. За это время можно прочитать 4 джуза Корана. Это очень много. Это очень много, дорогие друзья. Поэтому во время Рамазана мы должны особое внимание обратить на чтение Корана. Потому как во время Рамазана все савабы умножаются, в том числе и за чтение Корана. Дорогие друзья, пророк Мухаммад ﷺ говорит: Аллах облегчает мучения родителей того, кто читает Коран, даже если они были неверными. Что говорить о тех людях, о тех родителях, которые ушли из жизни и они были верующими? Здесь не говорится о том, что ты читаешь Коран и посвящаешь это умершим людям. Здесь об этом не говорится. Ты просто читаешь Коран. Почему твоим родителям облегчается? Потому что они оставили такое потомство. За то, что ты стал мусульманином, и за то, что ты читаешь Коран, кем бы они ни были, они все равно причастны к твоему рождению. Даже если они были неверующими, даже если они не одобрили твой выбор стать мусульманином, все равно они причастны в твоем воспитании, в твоем взрослении, в твоем рождении. Поэтому, когда ты читаешь Коран, им облегчается наказание. А если они мусульмане? А если ты посвящаешь саваб еще умершим? По всем 4 мазхабам разрешается посвящать саваб чтение Корана умершим людям. По всем 4. Есть мнение, что говорят некоторые ребята, что посвящать саваб умершим – это неправильно. Коран. Во всех 4 мазхабах однозначно это вообще даже не обсуждается. Саваб достигает умерших. В 3 мазхабах ты можешь просто читать Коран с ниятом, что посвящаешь умершим, и просто так доходит. Даже после Корана даже дуа делать не надо. Только в шафиитском мазхабе нужно после чтения Корана сделать дуа. Саваб достигает только после того, как ты сделал дуа. Просто так не достигает. В остальных 3 мазхабах ты можешь просто читать. С ниятом, что вот хочешь посвятить родителям, там, усопшим, и он просто так доходит. Дорогие друзья, от чтения Корана можно взять огромную пользу. И живые, и мертвые, разницы нет. Поэтому во время Рамазана должны особое внимание мы уделить Корану. Потому как сами получаем пользу, но и, соответственно, наши родители, наши родственники, они тоже получают пользу. Хороший, благовоспитанный, понимающий мусульманин перед смертью что говорит своим детям? Делайте за меня дуа. Нормальные, так скажем, там родители или родственники говорят: да, делайте за меня дуа. Ненормальные кричат, матом ругаются, деньги считают там и так далее, там и там прогоняют там от себя там кого-то, да. Кто-то с ума сходит перед смертью. Любой благовоспитанный мусульманин, он говорит: делайте за меня дуа. Он понимает, что когда он умрет, единственное, что поможет ему, это дуа. От Абдуллах ибн Амра ибн аль-Гаса передается:
Пророк ﷺ сказал: тот, кто выучил Коран, набрался знаний пророчества между своими ребрами, в груди. Хотя откровения не посылаются ему. То есть тот, кто выучил Коран и набрался знаний из Корана, тот как будто бы получает от Аллаха знания. Как будто это вахи получает он. Это сокровенные знания. Коран — это слова Аллаха. Как только ты в сердце впустил его, соответственно, ты получил от Аллаха знания. Это сокровенные знания, аль-вахи. Потому что пророк, саллаллаху получил его от Джабраила, алейхиссалям, через вахи и передал нам. Соответственно, это не пророческий вахи, да? Но тем не менее, это слова Аллаха, которые ты понял, которые ты выучил. Соответственно, ты теперь обладаешь потусторонними знаниями. Знаниями потустороннего мира. Все остальные атеисты обладают знаниями только этого мира. Они просто знают 1 молекула, 2 молекулы, 3 молекулы, 3 молекулы будут. Они больше этого не знают. Они знают, что вот это препарат, химический элемент, к нему присоединить другой, получается третий. Они просто знают вот это. Знают, если тереть вещи, возникает тепло. Они знают только вот эти вещи, которые видят. А ты знаешь те знания, которые не видны людям. И ты отвечаешь на те вопросы, на которые задаются вопросами все ученые. Что будет после смерти? Что будет после смерти? Мы знаем. Хамдулилlah, только молчите. Секрет. Пусть сами читают Коран, да? Пусть сами учатся. Мы знаем, что будет, они не знают. Мы получаем ответы из потустороннего мира, дорогие друзья. Мы знаем даже про существ, которых не видели никто. Про джиннов, про шайтанов, про ангелов. Мы знаем. А люди только догадываются, там говорят, это инопланетяне, там что-то там и так далее. Пророк ﷺ сказал, что Аллах Субханаху ва Тааля создал творение и разделил их на 4 части. Это ангелы, люди, джинны и шайтаны. Из этих 4 частей 9 – это ангелы. Их больше всех. Остальная 1 часть – это люди, джинны и шайтаны. Вот каковы творения Аллаха. Мы знаем об этом. А люди только сейчас думают, наверное, есть инопланетяне там какие-то, вот они летают там, что-то делают и так далее. Ставят эксперименты, похищают людей. Біздің енді ауылда көптен айтылар, пәри алыштырған деп, ме? Давно мы знали, что инопланетяне похищают детей. Мы уже давно об этом знали. Еще до всех этих научных открытий. Пәри алыштырған, все. Понятно, если ребенок какой-то не такой, пәри алыштырған. Понятно. Поэтому, дорогие друзья, это действительно знания. Знания сокровенные, тайные. Кто читает Коран и видит у другого благ больше, чем у себя, тот поистине посчитал маленьким то, что большим считает Аллах. Посчитал большим то, что маленьким считает Аллах. Кто обладает знаниями из Корана и завидует простым людям, которые обладают чем-то мирским, то, что нет у него, он посчитал маленьким то, что у него есть. Он думает, у меня ничего нет, он говорит. Ни один мусульманин не имеет права говорить, у меня ничего нет, у тебя есть Коран. У тебя есть знания из Корана. За этими знаниями ведется истинная охота. Охота не ведется за богатством. Богатства нужны, чтобы найти вот эти знания. Даже Гитлер искал знания. Шамбалу искал. Посылал людей в Тибет. Экспедиции снаряжал. Собирал артефакты всякие по всему миру. Зачем? Он имел власть над людьми. Он имел столько территорий. Его пропаганда работала. Зачем ему это нужно было? Он искал знания. А знания вот они. Надо просто уверовать. Если ты посчитаешь, что это маленькое, что у тебя есть, и будешь завидовать, значит, ты посчитал большое маленьким.
а маленькое большим. Маленькое это то, что находится у других людей мирское. Ты это посчитал, значит, большим. И не подобает обладающему Кораном поясничать вместе с глупцами, ему нужно прощать их. Кто обладает знаниями из Корана, нельзя связываться с глупцами, спорить с ними, находиться вместе с ними, отвечать им на их выпадки. Надо просто их прощать. Это благородство. Коран – это благородство. Пророк ﷺ сказал, 3 человека будут чужими в этом мире. 3 вещи. Первый – это Коран в доме залима, притеснителя. Почему Коран там чужой? Притеснитель, залим, угнетатель или несправедливый человек, у него есть Коран, у него есть справедливость, законы справедливости, а он сам вот таким является. То есть ему этот Коран не нужен. Он им не пользуется. Хороший человек в плохом народе, среди плохого народа, это тоже он чужестранец там. Он чужой, его никто не понимает. Даже с вопросом, вот опять-таки, корпоративных вечеринок, да, часто приходят и говорят, Хазрат, вот я один на работе не пью, и все на меня косо смотрят. Ты чужой. Ты гариб. Чужой. Не, гариб не в смысле инвалид по-татарски, да? Значит, чужой, чужестранец. Ты непонятный для всех. Поэтому ты будешь таким, не удивляйся. Это не значит, что с тобой проблема. Это значит, может быть, с ними проблема, просто они об этом не знают. И Коран. Коран, книга, точнее, которая не читается. Лежит дома и не читается. Она там как чужой элемент. Просто как вставка и все. Поэтому, дорогие друзья, эти вещи не должны быть чужими. Хусейн, ради Аллаху анху, сказал. Хусейн ибн Али, ради Аллаху анху, сказал. Кто прочитает Коран в намазе стоя, за каждую букву ему будет 100 савабов. 100 савабов будет ему. Не 10 савабов, как обычно. А если ты читаешь его во время намаза стоя, и тебе будет 100 савабов. Во время Рамазана умножается на сколько? На 70. 7000 савабов за одну букву Корана во время намаза. Во время намаза. Поэтому, когда с джамаатом читаешь намаз во время Рамазана, будь то таравих или другие намазы, за каждую букву 7000 савабов будет. Это никакой математики здесь не хватит посчитать это все. А кто читает во время намаза Коран, будучи сидячим, сидя читает, то ему Аллах Та'аля за каждую букву напишет 50 савабов. А если он читает Коран не во время намаза, то ему будет 10 савабов. Как мы уже говорили, ему будет 10 савабов. Кто будет слушать Коран, что-то из Корана, желая при этом ахират, то есть не просто так слушает, да, а думает об ахирате, ради Аллаха это слушает, то за каждую букву ему будет записано 1 саваб. Просто за то, что он слушает. Ему читать не надо, он просто сидит и слушает. Ему за каждую букву будет записан саваб. А если он будет читать Коран для того, чтобы делать хатам, то есть завершить от начала до конца, то Аллах ответит на его дуа. Обязательно. Если он завершит чтение, вот Коран будет читать, чтобы делать хатам, он будет делать дуа, и на его дуа обязательно будет ответ. Его молитвы будут приниматься. Либо сразу же, либо попозже, говорит. Имма муаджаля ва имма муаджаля. Потому что дуа, не надо думать, я вот хатам делаю, дуа делаю, а что-то не принимается. Нет, может быть сразу принимается, может быть попозже. Но сомнений нет, что его дуа примется. Поэтому, дорогие друзья, видите, сколько наград за чтение Корана. Это какие-то несколько хадисов, а их очень много. Всех их просто не собрать и не описать. Я
по мере возможности только старался объяснить какие-то хадисы. А если каждый хадис еще разбирать, поэтому, дорогие друзья, если у кого-то немножко есть лень, извините, да? Әлбәттә, әлбәттә. Әлбәттә, Коръән хәрефләрен алу дигән сүз Коръән укылмый дигән сүз. Коръән үзе юкка чыкмый бер каяда. Коран никуда не денется. Коран не исчезнет. Его невозможно уничтожить. Он до судного дня. Просто его не будут читать. Аны укымыйлар. Хәрефен алалар, то есть аны укылмыйлар, һәм аның белән гамәл кылмыйлар. Укыган очракта да Коръән белән гамәл кылынмаячак. Ул шуны мәгънәсе шулай. Мәсәлән, бит хәзер күп кеше, даже мөселманнар арасында да Коръән укыган кешеләр Коръәнне үзләре тотып бетермиләр. Те, которые читают Коран, многие мусульмане сами даже не соблюдают его. Есть Коран хафизы, они полностью знают Коран, не соблюдают его. Есть Коран хафизы, которые намаз даже не читают. И Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил по этому поводу: есть люди, говорят, которые читают Коран, а Коран их проклинает. Почему? Потому что в Коране есть слова «Аля лягнатуллахи аля залимин», поистине будет проклятие на тиранов, угнетателей, несправедливых людей. Если читает человек несправедливый, залим, он будет читать Коран, сам себя будет проклинать. Это не значит, что не надо читать. Это значит, что надо соблюдать то, что ты читаешь. Абдуллах ибн Мас'уд поэтому сказал: выучить Коран или читать его, это значит соблюдать, однозначно. Другого смысла здесь нет, он говорит. Это значит соблюдать, не просто прочитал, все, положил на полку и дальше делай, что хочешь. Это значит соблюдать, говорит. Только тот человек, Коран хафиз, хафиз это не просто человек, который выучил. Хафиз это хранитель. А хранитель это что? Это который в себе хранит и сам является источником Корана. Сам является примером Корана. Вот это он является хафизом. Действительно, это таких хадисов много. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил: перед судным днем люди будут читать Коран, а Коран не будет уходить дальше их горла. Будут много читателей Корана. Поэтому действительно много читают Коран. Много конкурсов проводится. Много подарков дают за эти чтения Корана. Красиво очень читают Коран. Но если посмотреть, что ты понял из Корана, спросить тех, кто выучил, или как он себя ведет, если посмотреть, это уже вопрос будет большой. Поэтому, дорогие друзья, нужно начинать хотя бы с чтения, с понимания, и потом уже переходить обязательно к действию. أقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.